فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Kardeştin horabı mender астына, yastık астына борыңғы гарипче язылган kitaptарды алып коялар да, бынан ниндейдир файда көтөлөр. Шундый неме бармы, юкмы? Ислам дининде икинчисинен эгер шундый kitapтар окумаслык халга келген экен, уларды неме эшлетирге? Биринчисинен мына яһиллик деген неме эгер таралган экен халыкта, әлбәттә улар ана шундый гарипче kitapтарды нисек кенә тотынмайдар. Хатта бирде Төркияле мәкалә сыкты. Ниндидер гаилә бер китапты шулайтып хөрмәтләп, онда давалану өчен куллангандармы? Кыскасы нисектер теге китапка табынырдай итеп тоткандар инде. Адак нисәлер ел үткәс бу китапты карагалар, гарәп телендә язылган ниндидер хәрби устав икән. Ул бернинди дә Коръәндә түгел, дини китапта түгел, тик гарәпчә язылган бер китап, ябай китап. Мана әлеге халыкта, әлеге хәлдә, халык шундый халәттә, уларга хатта теге Көләмәстәр журналы бирһәң дә гарәпчә язылган, әйбәт. Улар шуны ышанып, монда ястык астына алыпмы яки түшләренә басыпмы тотасактар. Чөнки укый белмәйдәр. Яһиллык таралган. Гарәпчә укый белгән кешеләр юк. Ярай, гарәпчә белмәһәләр дә барыр, ислам динен белергә тиеш бит инде әзрәк кенә кеше. Мана ул китапты ястык астына алдың да даваланып киттең. Шулай булмай бит инде. Ул ислам динендә бөтенләй ундай нәмә юк. Хатта Коръәндә лә кулланмайдар улай. Коръәндә укырга кирәк. Ул Алла Таала Коръәндә индермәгән ниндидер теге шешеңдә авыруыңды басыр өченме яки онда ястык астына алып куярга ла ниндидер мөгъҗиза көтер өчен. Юк, уны укырга кирәк бит инде. Ләкин кызганычка каршы күп кешеләр буны аңламай. Һәм шул ук халык әйткәндәй, үзләрен бит бик белемле дип һанай. Ана шайтып мендәр ястык астына китап алып мөгъҗиза көтеп утырган кешеләрдә әгәр караһаң, кемнеңдер югары гыйлем, кемдер кандидат, кемдер доктор. Мына дин ягынан караң, ул тотышлай бер яһил инде кыскаһы. Кызганычка каршы. Шуга без дини белем алырга тиешбез. Мәсҗидләргә йөрүп, мәдрәсәләргә барып, интернеттан бухала. Кыскаһы шул. Әгәр бу китаптарды укый алмайбыз икән, әйбәт. Ул китаптар теге искирип, өйдә яталар бит инде. Уларды теге туздырып, аяк астында типкеләп йөрергә ярамай. Уларды ягалар инде. Еш кына мына кешеләр ниндидер китап тотып киләләр, мана минең олатаемдан калган, өләсәемдән калган бер ниндидер китап, шул карагыз әле нимә дип. Әгәр караһаң, ул кирәк китаптар түгел. Шул заманда Казандамы, онда Өфөләме сыккан дини китаптар инде. Ябай, мәсәлән, фикъ китабы. Ләкин искергәндә тузган. Әгәр укымаһаң икән, китап тузып беткән икән, апараһың да ягаһың. Тузып йөрмәһен өчен. Шулай кыскасы.